şu eğber, direkt eğber bu. İle başı bilen alam saklasın. İle de 1600 basız boyunca kurupmağız. Горнолыжный спортның техникасынан бір генә әйбер кирәк. Это правильное падение, которое дөрес итеп егыла белү. Страус палкаларны. Курыкмагыз, Сезонны ашык дип белдерәбез. Барыгызга да уңышлар, сәламәт булыгыз яңа ел бәйрәмнәре белән. Инде Гелмәттин Мәрәт Фөлес улы рәхим итегез 7нче баскыч алтын знак белән бүләкләнә. Безнең Шалманарат мәктәбенең физкультура укытучысы. Осталось 5, 4, 3, 2, 1, марш! Бел Мансыз 4-нче тапкыр чыгу, әле бу трассага килгән юк. Менә беренче тапкыр урап мендем менә. Бик күңелле, бик яхшы таптаганнар, оештырганнар. Ярышлар мотор әйбәт шепсевенә үтсен инде. Тикә таулары бар. Шул уңышлар бөтен спортсменнарга. Бірінші старт бұл лыжный базада трассасы қатлаулы. Қарамастан да енді қатнашушылар бек көп. Бұл трассада қатнашып, ярышып, тренировать еткен балалар келешекте енді республика ярышларында алдыңғы ғана орындар алыр деп ышанып қалам, чөнки подиумнарда бик күчле кім заниматься итә, кім тренировать итә. Бұл подиумнарда енді бұл трассада республика ярышларында енді алдыңғы ғана орындар алacak Алла берсе.